Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler, Allah Teala'nın her barçamızga da rahmetlari ýene kursun. Şuşa günlerimizni, şuşa ömürlerimizni Allah Teala bizning bereketli kılıp, itaatde, gıybadette ötkärige nasip eylesin. Günahlarımızny keçire kursun. Hamdaki şu kılgan izgiliklerimizni Allah Teala kabul kılıp, etken her bir hamd senelerimizni Allah Subhanahu ve Teala'ga erişirge nasip bulsun. Eýinde etken har bir salavat şerifelerimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ruh şeriflerine erişirge Allah Teala nasip eylesin. Her soluşubuzda iman bilen, hamdaki imanga tugry bolup yaşarga bizge Allah Teala nasip etsin. Allah Teala haşyna kelgen wagtda da sınawlaryny ötüp iman bilen ýan teslim kılırga Allah Teala nasip eylesin. Wagda etken jennetlerine Allah Teala kirtip özüniň perdesiz ýerleriň körüge bizge nasip etsin. Muhtaram kardeşler, bizning inde şuşa günden Allah birsa Rabiul Awwal aýy kirdi. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tuğan ayı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabiul Awwal aýynyň 12-nji güninde dünýäge kelgen. Diriz, manda gaýby maglumatlar bar, tege gaýby galimler aýta ul başga günde ýa-ki başga aýda hatda tuğan diýip de kimdir aýta tegel bilgili tugul gaýsy aýda tuğany diýip. Emma inde bütün galem diýip aýtyk, şulay bitinde musulmanlar anyň şuşa 12-nji Rabiul Awwal aýynda tuğan diýen fikirge kelgenler. Şoňa görä köpçülik musulmanlar bu fikirde kilgeç, indi biz de şuşy fikirde turabys. Hem dirisiňi aýtkanda, eger-de bu alay bolmasa da anyň ähmiýeti ýok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tuğanyna biz kuwanabys Rabiul Awwal aýynda da, Rabiul Ahir aýynda da şulay bit. Haýsy aýda gana tusa da biz kuwanabys Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin dünýäge kelgenine. Muhtaram kardeşler, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilgenibizçe şulay bitinde şuşy galemlerge rahmet etip jiberilgen peygamber. Hem elbette biz äle munyň turunda keleşekde Allah birse silleşirbiz. Şulay da şuşy mevlidni diýip aýtyk. Mende mevlid ul tuğan gün bola. Hem şuşy Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tuğan aýy da ol mevlid aýy diýip atala. Bütün musulmanlar erelikten bu aýny indi zorlap beýram iteler idi. Orta Asya'da da şulay bizde mene Tatarlarda da şulay idi. Mevlid aýy başlanyp bilen gel mejlisler başlanaydı. Şuşa bizning halyk arasynda mevlid mejlisleri diýip ütkereler idi. Soňky wagtda ul kibip gitdi. Kızgança karşı munyň indi ähmiýetini aňlawçy kişiler kimip gitdi, bilmey başladylar. Ul gana tugul şulay bitinde gaýby musulmanlar muny bidgat, bu aýbir bolmagan diýip seli başladylar şulay. Elbette bu bidgat. Sözde ýok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özüniň tuğan gününi beýram etmegen. Hem bu eger-de ul beýram etse ul dirist de bolmas idi. Bu şulay bit azrak gene tege ýemsiz көрünер idi. Şulay bitinde eger-de ul maktanyp otursa, emma muhtaram kardeşler, hadislerden eger-de ayetlerden garasak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin dünýäge kelgenine şunan da bütün galem kuwana. Bütün galem şatlana. Hem şoňa görä eger-de biz de şatlansak, munyň bir ninde zyany da ýok. Eger-de şuşy beýramny biz şeriat kısalarında ötkere turgan bolsak, munyň bir ninde zyany da ýok şulay. Biz indi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hürmetine diýip bir ýarty tutup goýsak, 8 gram şulay bit. Bu elbette bu şeriat kısalarına kirmi. Bu diris bolmas idi. Şulay bit indi. Mana bitdegi za komsomol diýip iş politseyski bitinde Ufada beýram etip oturganlar şulay bit. Din komsomoly beýram etkenler. Bilip garagyz äle. Şulay bit indi. Din komsomoly. Eger-de musulmanlar da şulay diýip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tuğan gününi beýram etseler, hamdaki şunda birer indi günah kılınsa, elbette bu diris bolmas idi. Emma eger-de biz muhtaram kardeşler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tuğan gününi iske alıp, kuwanyp, salavatlar aýtsak, şulay bit. Dua kılsak, Kur'an okusak we gasilesek, bu bizning özübizge gene bir faýda bolup durýar. Çünki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünýäden kitip bilen, ol bit bizning gereklerimizden kitmedi. Hatta ol wafat bolgandan soň da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýta, menim kabrime kilgen kişidi, menim isen kiliş görgen kişi kibik bolardy.
Ягъни исән килеш аның янына барып ничек хәлен белсәк, шулай бит, аның каберенә килсәк тә нәкъ шул ук хәл булабыз ди. Димәк, мөхтәрәм кардәшләр, аның исән булуы белән вафат булуы безнең өчен бернинди әһәмияткә дә ия түгел. Шуңа күрә дә менә шушы Мәүлид айларында шулай бит инде без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне әлбәттә олыларга тырышабыз. Һәм кемдер әйтә, ул болай да олыларга кирәк аны, болай да теге зурларга кирәк дип әйтәләр шулай бит инде. Болай да зурлыйбыз диләр, әмма бу алай түгел. Бу ялган. Ни өчен? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм турында без искә төшерәбез менә шушы көнбатышта карикатура ясый башлагач кына. Шулай бит, әллә инде флешмоблар оештырып, я люблю Мухаммада саллаллаһу алейхи ва сәлләм дип значоклар ясап, шулай бит, шул хәлдән соң без аны эшләдек, бу хәлне эшләдек. Аңанчы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шулай бит инде аның теге шәхесенә бернинди игътибар юк иде. Әллә ни без аптырап йөрми идек шулай бит инде. Хәтта шундый бер сүз дә таралды шулай бит инде менә Аллаһ белән Мөхәммәдне бергә язарга ярамый дигән сүз таралды шулай бит инде. Бер заман Сәгъүд Гарәбстаннан шундый фәтва килде безгә. Аллаһ белән Мөхәммәдне бергә язарга ярамый. Шамаиллар була бит менә. Менә монда бар. Аллаһ дигән һәм Мөхәммәд дигән. Чөнки ди Мөхәммәдне Аллаһ белән бер дәрәҗәгә кую була булды. Шуннан соң мин сорау бирдем. Шул сүзне әйткәчтен бер кешегә. Ә мин әйтәм, менә мин бу авыз белән Аллаһ дип әйттем. Бу авыз белән Мөхәммәд дип әйтә аламмы мин хәзер? Ул бит бер тишектән чыга бит. Ике исем шулай бит. Димәк дөрес түгел? Димәк ширик була. Аллаһ белән Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмне бер дәрәҗәгә кую була. Аллаһ дип авыздан әйтсәм, һәм Мөхәммәд дип авыздан әйтсәм. Димәк Мөхәммәд дип икенче җирдән әйтергә кирәк. Шулай килеп чыга. Абсурд, мөхтәрәм караш. Менә шушындый юк-бар белән шөгыльләнә башлады мөселманнар. Шулай бит, шушындый юк-бар белән шөгыльләнә башладылар. Инде хәзер бөтен проблеманы чишеп бетерделәр. Инде менә хәзер Аллаһ белән Мөхәммәднең менә шулай итеп бергә язылганына бәйләнә башладылар. Бетте, бүтән проблема юк, әлхәмдүлилләh, шулай бит инде. Аллаһка шөкер. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ул пәйгамбәр бер вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм өммәтендә үзен мөселман дип санаган кеше аны Аллаһка тиңләүче булмады. Бер вакытта да. Һәм булмаячак та. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, минем өммәтемдә ширик булмас ди. Бетте. Проблема түгел бу. Бу күтәреп алып салырлык проблема түгел бу, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мөхәммәд икәнен, пәйгамбәр икәнен бөтен мөселман кешесе аңлый һәм белә. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, зурламаска дигән сүз түгел бу. Инде шулай ук бер мисал килеп туды шулай итеп. Шул ук Сәгъүд Гарәбстанында менә шушы соңгы 100 елда гына Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм белән бәйле меңнән артык урын юкка чыгарылды. Аның белән бәйле. Меңнән артык урын юкка чыгарылды. Ул су эчкән кыйларында автостоянкалар ясалган, каядыр туалет хәтта ясалган. Аның белән бәйле урыннарда. Шуннан соң нәрсә өчен эшләнде бу дигәч, сорау килеп тора шулай бит. Ул эшләнде ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә табынмас өчен ди. Хәзер икенче сорау килеп туа. Нишләп соң алайсаң? Сәгъүд Гарәбстанның патшасы белән бәйле булган бөтен урыннарга табличка куелып чыккан. Ул монда туган, ул монда укыган, ул монда яшәгән, ул монда булган, ул монда утырган, ул тегеләй әйткән, булай әйткән. Аңа табынырга ярыймы? Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә табынмасыннар өчен эшләнгән шулай бит. Ә ул кем? Шулай бит. Бу кем? Әгәр дә Бакыйк дигән зиратка килсәк, шулай бит инде игътибар итсәгез, анда бер генә кабердә дә бер кешенең исеме юк. Бер кешенең исеме юк. Кемнең кабере икәнен белмисең, әгәр дә элек сакланган язмалар булмаса, нәрсә өчен эшләнгән? Табынмасыннар өчен эшләнгән ди, шулай. Хуш. Әгәр дә патша берәр нинди мәчет ясаса, анда языла: бу мәчетне патша фәлән Абдулгазиз ясады ди. Әгәр дә шунда хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең капкалары янына килсәң, анда язылган: бу капка Абдулгазиз, шулай бит, капкасы дип. Һәм башкасы. Ну яра, ну ник алайсың аны язасың, шулай бит. Ник алайсың аны язасың? Шуңа күрә мөселманнар, мөхтәрәм кардәшләр,
кай вакытта юкбар белән шөгыльләнәләр. Юкбар белән шөгыльләнәләр. Менә бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтен бетерү була. Сөннәтен юкка чыгару була. Аның тарихын, аның хатирәсен, аның истәлеген юкка чыгару була бу. Бу шул сөннәт дип атала. Хәтта мөхтәрәм кардәшләр, инде әйтәм бит, шундый абсурдка кадәр барып җитә. Менә кыямәт көне алдыннан Мәһди киләчәк. Шулай бит. Мәһди. Мәһди килгәч нәрсә эшли? Ул сөннәтне тыргыза. Аның иң беренче эше ул сөннәтне тыргызу Мәһдинең. Мәһди ничек тыргыза сөннәтне беләсезме? Аллаһы Тәгалә бер төн эчендә аңа бөтенесен өйрәтә. Чөнки җир йөзендә сөннәтне тыргызырлык кеше калмый ул вакытта. Галим калмый сөннәтне тыргызырлык. Мәһди килгәч, шулай бит инде, Мәһдигә сөннәтне өйрәтүче кеше калмаячак. Һәм Аллаһы Тәгалә үзе аңа бер төн эчендә шушы сөннәтне өйрәтә. Һәм ул сөннәтне тыргыза. Нишләп калмаячак? Менә шушы безнең үзебезнең тотышыбыз аркасында. Кай вакытта теге әйтәм бит, гади генә мисал шулай бит инде. Мөселман кешесенә түбәтәй ки дисәң, ул мәҗбүри түгел ди. Ул мәҗбүри түгел ди. Түбәтәй ки дисәң, шулай бит инде. Ну, сөннәт дип әйтсәң, ул синең белән бәхәсләшә башлый. Менә кай вакытта бәйләнәләр теге безгә инде олы буын, апалар, бабайлар. Сез нинди мөселманнарсың? Сез бит түбәтәй дә кимисез ди. Безгә бәйләнәләр, шулай бит инде. Сез бит түбәтәй дә кимисез ди. Без инде без галим бит инде, белемле бит инде. Ул мәҗбүри түгел, түбәтәйсез дә намаз кабул була, тегеләй булай, фәлән фәсмәтә. Әмма башны каплап йөрү ул сөннәт, мөхтәрәм кардәшләр. Элементар бер билге. Һәм түбәтәй кию ул синең мөселман икәнеңне күрсәтә. Ягъни, урамда китеп барасың менә. Кай вакытта сиңа бер мөселман кеше әйтә, "Ассаламу алейкум" ди. Син "Ва алейкум ассалам" дисең. Һәм миңа уңайсыз мин аңа беренче булып сәлам бирмәгәнгә. Миңа уңайсыз. Әмма мин аңа сәлам бирә алмыйм. Чөнки аның тышкы кыяфәте мөселманныкына туры килми. Ул урамда менә ничек киенсә башка кешеләр, ул шулай киенгән, шулай бит. Аны айырып булмый. Аның сакалы бар, әллә ул сакал, әллә ул археолог, әллә ул бомж. Шулай бит. Әллә ул охотник. Охотадан кайтып килә, шулай бит, бер атна буе тайгада яткан, бер ай буе сакал үскән, анда сакал кисмиләр бит инде, шулай бит инде. Аны айырып булмый. Белмисең син, сакалга карап, син әйтә алмыйсың. Мөселманмы ул, мөселман түгелме ул? Әллә ул хипстер, шулай бит. Әйтеп булмый, кемнең кем икәнен. Шуңа күрә тышкы кыяфәтләре белән, тышкы кыяфәт ягыннан шулай бит айырып булмый мөселманны мөселман булмаган кешедән. Менә бу шулай әкрен-әкрен генә, мөхтәрәм кардәшләр, сөннәтебезнең шулай бит югалу баруы бу, югала баруы. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ифтарaqat Бәну Исраил аля 71 фирqa." Бәни Исраил халкы таркалды 71 фиркага ди. 71 фиркага таркалды, ягъни алар 71 төркемгә бүленделәр. Кем яһүдләрне бердәм дип уйлый, ул хаталана. Алар бердәм түгел. Бердәм түгел алар. Алар 71 фиркага таралды. Ләкин яһүдләрдән дә бердәмрәк булмаган тагын кем бар? Мөселманнар бар, шулай бит. Мөселманнар бар. Татарлар шул ук мөселман инде ул. Мөселманнар бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ва инна һадиһи л-умма сатафтариqu аля 72 фирqa." Әмма минем өммәтем ди, бу өммәтти 72 фиркага бүленәчәк. 71 генә түгел, шулай. Яһүдләрне нәрсә дә булса да без узып битәргә тиеш бит инде. Шулай. Һәм шуның 71 тә мухтади, берсе генә җәннәттә ди. Һәм сорыйлар: "И Расулаллаһ, кайсысы соңаның җәннәттә?" дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Әһлүс сунна вал җамаға" ди. Сөннәткә иярүче һәм җәмәгатьтә булучы ди. Әһлүс сунна вал җамаға. Әһлүс сунна вал җамаға. Мөхтәрәм кардәшләр, бу исемне һәр бер мөселман хәзер үзенә бирә. Әмма ул Әһлүс сунна вал җамаға микән үзе чынлыкта?
Кайсы гына мөселманнан сорасаң да мин әһлүс сунна вал җамаға ди. Әмма ул әһлүс сунна вал җамаға микән? Чынлыкта. Уйлап карасаң, юк. Әһлүс сунна ул сөннәткә йөрүче, сөннәтне үтәүче. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән бәйле булган бөтен нәрсәне танучы һәм үтәүче. Сахабалар белән бәйле булган бөтен нәрсәне үтәүче. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Алейкум би суннати ва суннати хулафаир рашидин." Мин сезгә калдырам үземнең сөннәтемне һәм минем тугры хәлифләремнең сөннәтен ди. Димәк, сахабаларның сөннәте сөннәт булып санала, шулай ук. Алар эшләгән эш тә сөннәт булып санала. Әмма бүгенге көндә мөселманнар моны үтәүчеме, белүчеме, хәтта белүче дә булмаска мөмкин, шулай бит. Һәм җәмәгатьтә булучы мөхтәрәм кардәшләр. Хәзерге вакытта мөселманнарда җәмәгать дигән сүз юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта мунафикларга да тимәгән. Уйлап карагыз әле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мунафикларга да тимәгән. Ул әйткән: "Әгәр дә мин аларга кагылсам ди, кеше әйтәчәк, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең тарафдарларын, сахабаларын үтерә дип әйтәчәк ди." Шуңа күрә исән чагында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер мунафикка кагылмаган. Аларга җәза да бирелмәгән, башлары да киселмәгән, бер нәрсә эшләнмәгән. Чөнки алар тышкы яктан мөселман. Тышкы яктан мөселман булып хәтта күренгән кешене җәмәгатен саклаган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, бердәмлекне саклаган өммәттә. Ә безнең кеше арабызда үзен мөселман дип әйткән кешене дә йөзенә кафир дип әйтергә мөмкиннәр. Мөшрик дип әйтергә мөмкиннәр. Ла илаха илляллаһ дип торган кешене дә диннән чыгарырга мөмкиннәр, шулай бит, һәм башкасы. Шуңа күрә дә җәмәгать, ягъни бердәмлекне саклаучы мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы ул төркем. Әһлүс сунна вал җамаға. Шушылар җәннәттә булырды. Менә шушы кешеләр, алар дөрес юлда булырлар ди, мөхтәрәм кардәшләр. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Минем өммәтем арасында фитнә таралгач ди, иң күп савап алучы кеше ди, ул 100 шахид савабын алыр ди, кем минем сөннәтемне үтәр ди. 100 шахид савабы алыр." Хәзер мөселманнар арасында фитнә күп. Мин сезгә төгәл әйтәм, менә урамда түбәтәй киеп чыксаң, сиңа 100 шахид савабы була. Үләсе юк аның өчен. Бер түбәтәй генә киеп чыгарга кирәк. Күпме савабы име, шулай. Җиңел генә эшләнә торган савап бу. Җиңелме ул дәреслектә? Дәреслектә ул җиңел түгел. Шуңа күрә 100 шахид савабы бирелә аңа. Хәзер эштә сиңа сораулар китә. Шулай бит. Кибеткә керсәң сиңа сораулар китә. Сиңа карап торалар, бу кем, бу нәрсә дип. Текәлеп карыйлар, шулай бит. Ул шуңа күрә 100 шахид савабы бирелә бу әйбергә. Хәзерге вакытта урамда авыр нәрсәнедер сөннәт буенча үтәргә. Мин сөннәт буенча тулысынча киене турында әйтмим дә, шулай бит. Ә менә безнең хатын-кызларга андый савап була. Алар ялыктан йөриләр. Без түбәтәй дә кия алмыйбыз. Сакал да үстерә алмыйбыз. Аларны яулык бәйләргә мәҗбүр итәбез. Айрылабыз яулык бәйләмәсәләр. Алар герой. Хәзерге заманда алар герой, мөхтәрәм кардәшләр. Без аңа җөрьәт итә алмыйбыз. Безнең аңа кыюлыгыбыз җитми. Шуңа күрә безгә савап юк. Аларга савап. Алар әлбәттә ул сөннәт кенә түгел, әлбәттә ул мәҗбүри, шулай бит алар өчен. Әмма аның шул эшләгәчнең савабы тагын да күбрәк булыр. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, шушы заманнарыбызда әлбәттә инде сөннәткә йөрү дигән әйбер буларга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны зурлаган, уллаган кеше ул сөннәткә йөрүче кеше, сөннәтне үтәүче кеше. Менә шул вакытта без Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямны онытмадык, хәтерлибез, исебездә яратабыз дип әйтә алабыз, мөхтәрәм кардәшләр. Инде иншаллаһ рус телендә сөйләп китербез. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о пророке Мухаммаде саллаллаху алейхи ва саллям и сунне пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям. Обычно в месяце Раби'аль-Ауаль, а он сейчас вот на сегодня начинается у нас месяц Раби'аль-Ауаль, мы посвящаем
какие-то лекции, вагазы, проповеди пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалям, непосредственно связанные с ним, с сунной, с его общиной и так далее. Потому что, когда у нас спрашивают «ты кто?», мы отвечаем «мусульмане». Но это сейчас мы так отвечаем. На протяжении веков мы отвечали «я из уммы Мухаммада». Саллаллаху алейхи. Когда я пришел в Кувейте с большим багажом, вот такая сумка. Вы не думайте, что я там товар таскал. Просто я другу сказал, купи мне чемодан побольше. Он мне принес вот такой чемодан. Этот чемодан, он весил уже половину груза сам. То есть, чем туда можно было что-то засунуть. Ладно, пришел с таким чемоданом, у меня был перевес килограмма 3 или 5 там, наверное. И человек, принимающий багаж, пишет, то есть перевес, надо платить. Потом пришел один араб, говорит, а можно, говорит, он не будет платить? Пропустите, говорит, там же немного. Этот человек меня спрашивает, ты, говорит, из уммы Мухаммада? Саллаллаху алейхи. Я говорю, да. Тогда, говорит, давай, проходи. Тогда, говорит, не плати. То есть, вот так он спрашивал. Так он спрашивает. Он не спрашивает, ты мусульманин. Он говорит, ты из уммы Мухаммада? Саллаллаху алейхи. Почему? Почему так спрашивается? Потому что все, кто придерживается единой религии, они все мусульмане. В судный день, когда позовут мусульман, придут не только те, которые следовали за пророком Мухаммадом, придут и христиане первые, придут и иудеи первые, придет и Адам, алейхиссалям. Все придут, они все мусульмане. Поэтому среди всех мусульман у нас есть другое название. Это умма Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Это умма Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Когда у одного из проповедников в Европе спросила одна женщина, христианка. Я, говорит, христианка, я попаду ли я в ад? Этот проповедник говорит, если, говорит, вы истинная христианка, верующая в единого Бога, то, что Иисус Христос его посланник, и, соответственно, верующая, что все пророки одинаковые, и во всех из них нужно верить, в том числе и пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи, говорит, то вы попадете в рай. Тут вы, говорит, истинная мусульманка, то вы попадете в рай. В конце этой проповеди она сказала «Ашхаду алла иляха илляллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулюху». Она приняла ислам. Если, говорит, он объяснил, если ты истинный христианин, говорит, ты примешь ислам. Потому что это и есть мусульмане. Но среди всех мусульман у нас есть название, это уммату Мухаммад. Умма пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи. И даже татары, когда раньше приходили к ним люди, они спрашивали, «Син Мухаммад амматиннан?» Так спрашивали. «Безнің аммат масин?» Вот так спрашивали. Задавали друг другу вопрос, чтобы узнать, какой религиозной принадлежности человек. И, соответственно, и отношение уже будет соответствующим, как сказать. Вот поэтому, дорогие друзья, это большая привилегия, большая честь. Поэтому мы отвечаем, что мы умма пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Соответственно, те люди, которые следуем пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, его сунне. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил, я, говорит, оставил вам две вещи, если будете держаться, вы не заблудитесь. Это Китабуллах ва суннати. Книга Аллаха и моя сунна. Один из в интернете, когда я вот этот хадис я посмотрел, в арабских этих сайтах, какой-то, не знаю, то ли ученый, он, не знаю, разгромил пух и прах этот хадис. Этот хадис, говорит, ложный. Почему? Потому что, говорит, когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил этот хадис, в его время еще не было книги Аллаха и не было сунны, говорит. Книги Аллаха не было, потому что она не была собрана в одну книгу. Она была собрана только во время Абу Бакра, рады Аллаху ан, после его смерти. А сунны, говорит, не было, потому что не было, говорит, ни Бухари, ни Муслима и так далее. Это глупый человек. Это не просто глупый, это тупой человек. Почему?
Потому что он думает, что книга Аллаха – это вот книга, вот она. Вот это книга Аллаха. И думает, что сунна – это вот тома, которые лежат на полке. Вот до чего опустились мусульмане. Они уже забыли, что такое сунна, что такое книга Аллаха, даже не знаю. Аллах Тааля сам в Коране говорит, что книга Аллаха, про Коран. Сам в Коране говорит, а еще ведь книги не было. Поэтому нет здесь ничего страшного. И, соответственно, сунна – это не книги, которые лежат на полках. Сунна – это наследие посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Это речи, слова, его деяния, его подтверждения, даже то, что он промолчал. Это все сунна, которая передавалась нам из уст в уста и которой мы придерживались в этой жизни. Дорогие друзья, каждый человек, когда он кого-то любит, он старается этому человеку подражать. Старается подражать. Вот в Мордовии буквально вот на днях один парень убил другого, соседа по даче. Почему? Он посмотрел фильмы, насмотрелся фильмов, боевиков и хотел почувствовать, что такое убить человека. Одел маску с вырезом, туда-сюда, пришел с ножом и убил этого соседа. Понимаете? Ни грабеж, ни месть, ни аффект, ничего. Просто пришел, хотел почувствовать, что такое убить. Насмотрелся фильмов. То есть он хотел подражать боевикам. Понимаете? Человек, что он любит, он тому и подражает. Поэтому, смотря на сегодняшних мусульман, вопрос возникает, кому они подражают? Да? Кому они подражают? Рэперам? Вполне возможно. Футболистам? Однозначно. Да? Носят их футболки. Даже по прическам, если смотреть, где-то Роналдо, где-то Месси, да, где-то Брэд Питт, где-то даже Бритни Спирс есть. Да. Где-то даже есть. Поэтому кому подражают? Тем, кого любят, правильно? Оно и верно. Тем, кому любят, тому и подражают. В словах, в действиях, в одежде и так далее, и тому подобное. Потому что так создан человек. Поэтому, когда мусульмане говорят, мы любим пророка, саллаллаху алейхи вассалям, мы просто про себя улыбаемся. Просто улыбаемся про себя. Это просто громкие слова, за которыми ничего нет. За которыми ничего нет. Любящий пророка, саллаллаху алейхи вассалям, даже один пример. Аллах Тааля описывает мусульман, говорит, «Ашиддау аля аль-куффари рухамау байнахум». Сахабы, говорят, это любящие пророка, саллаллаху алейхи вассалям, они, говорят, жесткие, говорят, с неверующими, но милостивые между собой. У нас наоборот. Правильно? У нас наоборот. У нас в мечети идет жесткий прессинг, когда ты в мечеть приходишь, да? А когда приходит неверующий человек, даже алкоголик какой-нибудь, да? Сразу же добро пожаловать, давайте вам мечеть покажем, вот смотрите, как у нас красиво. Обувь не снимайте обувь там, да, туда-сюда. А попробуй какой-нибудь мусульманин зайдет в обуви. Растерзают его там же. Его растерзают, понимаете? Там бабаи сидящие, да? Скажут, ты что, без тюбетейки попробуй зайти, да? Аллаға шүкір әлі мында тегі бабайлар жоқ біздің әлі. Олар енді яшьлер кебек ол бабайларыбыз біздің, яғни. Вот поэтому даже в этом мы не соблюдаем между собой сунну. А что же говорить там о каких-то более таких там мелких вещах? Хотя в сунне ничего мелкого нет. Как говорил пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, от Хасана передается хадис, радиаллаху анху, «Гамалюн калилюн фи суннатин хайрун мин гамалин кафирин фи бидагатин». Маленькое дело, которое ты сделал по сунне, это лучше, говорит, чем большое дело, которое ты делал бидгат, то есть новшеством, каким-то сам просто придумал. Маленькое дело в сунне это лучше, поэтому нет мелочей в сунне. Оно преодолевает, перевешивает все остальные какие-то наши придуманные благодеяния. Когда сам человек что-то там какое-то хорошее дело придумал, так скажем, да, думает, что это хорошее дело, и противовес сунне хочет это сделать, так скажем, противовес сунне. Конечно, даже когда мы выполняем какое-то дело, это тоже надо выполнять по сунне. У нас есть рекомендации по сунне. Даже когда однажды тут приезжал один шейх,
Он говорит: вы, говорит, забыли, говорит, про такую сунну. Какую сунну? Когда, говорит, одеваем обувь, надо вот так трясти. Вот так вот трясти надо. Потом, говорит, одеть. Это сунна. Я сейчас вспоминаю, что наши бабушки так одевали, да? Потому что там внутри постоянно что-то оказывалось. Камешек, там еще что-то, да? Они вот так галоши. Я пытался всегда подражать им, трясти вот так галоши. У меня так профессионально не получалось. Я очень переживал из-за этого. Они вот так прямо на носочках так трясли, так... Ну, профессионально, в общем. Это тоже сунна, оказывается, понимаете? Почему? Однажды в обувь пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, залез скорпион. Обувь же всегда на улице стоит. Поэтому, придя, надо отряхнуть обувь. Вдруг там внутри что-то окажется. Какая-нибудь змея маленькая, да, там. У нас скорпионов нет, Аллах ашкар. Может, паук какой-нибудь, камни, в конце концов, да, что-нибудь окажется. Даже это сунна. То есть, понимаете, сунн очень много, которых мы даже не знаем. В одежде, в бритье головы, там, да, в прическах и так далее, и так далее. Нахождении там в туалете там, и тому подобное. Вы понимаете, вот то, что мы не выполняем сунну сейчас, мы очень подвержены влиянию шайтана из-за этого. У каждого второго, вот у нас сихр, понимаете? У каждого второго. Мы ненормальные люди, по сути. По тем временам, если судить по нашим предкам, мы ненормальные люди, потому что у нас сихр. Нас зачали неправильно уже изначально. Правильно? Многие из нас по залету просто получились. Я не хочу сейчас обвинять кого-то, правильно? Просто вот, не говорю вот именно вы, да? Многие из нас по залету получились. Ладно, я родился после никаха через 5 лет, поэтому я уверен, что я не по залету получился. Не по залету получился. Или ходил 6 лет в утробе матери, да, Аллаху а'алям. Многие из нас как бы по залету все равно. Это коммунистические времена же, понимаете? Например, молодые, они пили, потом шли брачную ночь. Ну, какой там ребенок появится после этого, да? После алкоголя. Вот мы так родились изначально уже, понимаете? И в нас уже заложена доля шайтана. А когда мужчина и женщина делают ребенка без бисмилля, без дуа, то в этом ребенке уже заложена доля шайтана. Он будет очень сильно подвержен шайтану. Каждый второй из нас может быть подвержен сихру. Это не обязательно для этого какой-то колдун. Для этого достаточно, чтобы ты не выполнял сунну. Чтобы в туалет зашел без дуа, вышел без дуа, пришел на какое-то место, азан не сказал, дуа не сказал, лег спать. Да? И для этого ничего не надо. Пришел мусорный бак, там куда-то что-то мусор бросил, без дуа, и ушел. Для этого многого не надо. Понимаете? Чтобы подвергнуться вот влиянию шайтана. От этого болезни, от этого всякие психические расстройства, нервоз и так далее и тому подобное. Хасан, ради Аллаху анху, говорит: слово будет благим только благодаря деянию. То есть у слова есть смысл, если ты подтверждаешь свое слово делом. Иначе ты просто сотрясаешь воздух. Это бесполезный, бестолковый разговор. Слово и деяние вместе будут благими только если есть намерение. Если есть хорошее намерение, ният, тогда будет саба. Слово, деяние и намерение вместе будут благими только если это будут сунна. Если это сделано по сунне. Понимаете? Вот даже намерение, слово и дела сделают украшением, так скажем, да, или же полноценным, это сунна. Когда ты делаешь это по сунне. Поэтому, когда ты хочешь накормить бедного, ладно, хатых очень хорошо. Может быть, есть способ по сунне накормить бедного. Может быть, способ есть по сунне дать садака. По сунне что-либо там сделать, да? Когда хочешь сделать благое дело. Вот тогда это уже будет действительно благим, и будет за это огромный большой саваб. Поэтому, дорогие друзья, естественно,
это лишь побуждение к тому, чтобы мы выполняли сунну. Вот все наши эти разговоры. Однажды пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: кто будет кушать из чистого, таиб, и делать по сунне свои дела, и если люди будут обезопасены от его зла, плохих дел, то этот человек, говорит, войдет в рай. И тогда сахабы сказали, рады Аллаху анхум: о Расуль Аллах, это же очень просто. Таких людей, говорит, очень много, чтобы кушали халяль, жили по сунне, ну и никому не вредили. Это говорит, все мы, то есть все мы в раю, что ли, будем, они говорят, удивляются. Это же так просто, говорит, в рай попасть получается. На что пророк саллаллаху сказал: «Васаякуну фи курунин багди thumma яқил». Да, говорит, вот все это будет, говорит, во время меня, чуть-чуть после меня, говорит, а потом, говорит, станет очень мало. Очень мало, говорит, станет. Действительно, вот среди нас даже сейчас. Среди мусульман. Все ли кушаем халяль? Вопрос. Уже. По сунне, ну, мы уже выяснили, да? По сунне живем или не живем. Но и третий вопрос. От нашего зла безопасны люди? Мы никому не вредим? Никого зла не делаем? Я вот себе даже задаю вопрос, не факт. Поэтому это очень легкие вещи, чтобы попасть в рай, но в наше время, к сожалению, это стало мало. Поэтому, выполняя все это, мы можем, иншаллах тааля, обрести рай. Поэтому, дорогие друзья, надо стараться выполнять сунны. И в словах, и в делах, и во всем, что касается нашей жизни. Потому что это правильный образ жизни. Мы ведь всегда повторяем, как я уже говорил, за любимыми. Правильный образ жизни. Стараемся как бы вести там, да, кому-то подражать. Но вот кто для нас является самым наилучшим объектом подражания. Лучше не найти. Ни сейчас и не в будущем, в прошлом. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.